Ышанмыйм сөйәргә дә көчләп кушалмыйм. Сөютылып ташкан күңел белән үзем хисләремнән бушамыйм. Яратмыйча җирдә кыендыр ул, яратылмай яшәп буламы? Өзелмәслек ефәк җепләр белән бәйлә язмыш сөйгән җаннарына. Мәхәббәтсез яшәү кирәк микән? Кояшсыздыр аның көннәре. Яратуның күңле тылсымының сихри көчкә ия йөрәге. Яратмыйча җирдә кыендыр ул, яратылмай яшәп буламы? Өзелмәслек ефәк җепләр белән бәйлә язмыш сөйгән җаннарына. Сөймин дигәннәргә ышанмыйм мин, яраталар алар дәшмиләр. Мәхәббәтнең серле ачкычларын бик еракка яшереп яшиләр. Яратмыйча җирдә кыендыр ул, яратылмай яшәп буламы? Өзелмәслек ефәк җепләр белән бәйлә язмыш сөйгән җаннарына. Яратмыйча җирдә кыендыр ул, яратылмай яшәп буламы? Өзелмәслек ефәк җепләр белән бәйлә язмыш сөйгән җаннарына.